Кайбер чакларда берәр эшне башлап җибәрәсе килә икән, начар булган уй фикерләр килә безгә башка. Менә бизнесны башлап җибәрсәм, булмый инде ул. Менә өйләнсәм, хатын белән дә булмасмы икән, нормаль хатын булмый. Я моны эшләсәм, тоже булмый. Булай эшләсәм, тегеләй эшләсәм, күңелсез начар уй фикерләр килә башлый кайбер чакларда. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ва ман юшрик биллаһи" Кемдә кем Аллаһка тиңдәш китерә икән, факааннама харра минас самаи. Ул күктән, аны күктән төшергән шикелле булалар. Фатахтафу ат-тайру ау tahwi bihi rih ila makanin sahih. Һәм шул вакытта аны чыпчыклар тотып алалар, яисә җил алып, җирак булган урынга ыргыта. Бу Аль-Хajj сурасы 31-нче аят. Ягъни буларның тормышлары тыныч түгел. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Таха сурасында шулай әйтә: "Ва ман арада зикри фа инна лаху маишатан данка." Кемдә кем Аллаһның зикреннән, Аллаһның Кур'аннан, Аллаһның диненнән башын тартса, анарга авыр тормыш булачак. Бу дөньяда кагыйдә, кардәшләрем. Уйламагыз, кайбер чакларда без карыйбыз диннән булган, ерак булган кешеләргә, теге тормышлары җайлы, яхшы бара шикелле. Бу фитрана, бу үзенчә бер кечкенә кыска гына вакыт кына ул. Барыбер гомумән карасан, Аллаһ субханаһу ва тааля бу тормышның кагыйдасын бездә аңлата. Тормыш аларга авыр булачак. Коронавирус килде, все, үлемнән куркып йөри ул. Шулай бит. Там проблема килде, та проблемадан курка. Иман белән җиңелрәк. Һәм монда гына түгел, ахырда да шулай. Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ман юшрик биллаһи фaqad харрама Аллаһу алейхи аль-җанна ва маъваху ан-нар ва ма лиз-залимин мин ансар." Маида сурасы 62-нче аят. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Кемдә кем Аллаһка тиңдәш китерә, анарга Аллаһ субханаһу ва тааля җәннәтне харам кылды." Бу дөньяда гына түгел проблема. Җәннәттә, кыямәт көндә дә проблема булачак. Әгәр дә имансыз булып китсә. Аның урыны җәһәннәм. Һәм җинәтчеләргә ди бер кайчан да оту булмас ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм әгәр дә буларга игътибар бирсәк, әлбәттә шул вакытта кеше депрессиядә төшә, андый кешеләр, нинди кешеләр? Ширк тиңдәш китергән, диннән ерак булган, Аллаһ субханаһу ва тааля турында начар уйлаган кешеләр депрессиядә, панический атакалар, бәхетсезлек, күңелсезлек, бу дөньяда аларга хас сыйфат. Ләкин бу сыйфатларга иманлы кешенең хакы юк. Иман китергән кеше дә бу сыйфатларга лаеклы булырга хакы юк. Күңелсез дә була алмыйсың. Панический атака да була алмый, депрессия да була алмый, күңелсезлек дә, Аллаһдан өмет үзү дә булырга тиеш түгел. Аллаһның рәхмәтеннән өмет үзмәгез ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Фа инна ма'ал усри юсра. Әлбәттә авырлыктан соң җиңеллек килә. Бу кагыйдә. Нәрсә генә безнең тормышыбызда булмасын, авырлыктан соң җиңеллек 100% киләчәк. Әгәр дә син теләмәсәң дә, теләсәң дә, барыбер ул киләчәк. Бу кагыйдә. Ибн Мас'удтан килә шундый сүзләр. Бу сүзләре заиф дип әйтәләр. Ибн Аби Дуньядан килә. Ләкин мәгънәсе галимнәр сахих диләр. Мәгънәсе дөрес диләр. Валлази ла илаха гайру. Ягъни Аллаһ белән кыскача әйткәндә, Аллаһ белән ант итәмен. Башка илаһ юк Аллаһдан башка. Ма а'та 'абд шай'ан хайран мин хусни зан билләh. Аллаһның кулына Аллаһдан, Аллаһ турында яхшы уй фикер булудан да яхшырак нәрсә бирелмәде ди. Ягъни Аллаһның кулына Аллаһ турында яхшы уй фикер ул иң зур нәрсә. Ни өчен? Ул дәвам итә. Валлази ла илаха гайру. Аллаһдан башка илаһ юк, аның белән ант итәмен ди Ибн Мас'уд. Ла юхсину 'абд биллаһи занна инна илля а'таһу Аллаһу заннаху. Аллаһның кулы ди. Аллаһ турында яхшы уйласа, анарга
Менә шул уй фикердән башка бер нәрсә бирелмәс. Ягъни, әгәр дә Аллаһ турында яхшы уйлыйсың, Аллаһ Тәгалә сиңа шул бирә. Аллаһдан гафу сорыйсың, Аллаһ Субханаһу Тәгалә гафу итә дип ышанасың, димәк Аллаһ Тәгалә гафу итә. Үзен юмартлыгын күрсәтәсең, Аллаһ юмарт икәнлегенә ышанасың, Аллаһ Тәгалә сиңа карата юмарт була. Нинди начрак булмасын, эшебездә, гаиләбездә, бала тәрбия итүдә, җәннәткә өметләнүдә, бу тормышта бәхеттә булуда, һәрбер нәрсәдә без Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә турында яхшы уй фикердә булырга тиешбез. Менә безнең вазифабыз. Нәрсә генә булмасын. Хәтта иртәгә үләсен дисәләр, барыбер Аллаһ турында яхшы уй фикердә бул. Чөнки бу тормыш белән гомер чикләнмәгән. Әгәр дә бу тормыш бу дөнья белән чикләнгән булса, беребез дә монда утырмас идек. Беребез дә бисмилла әйтмәс идек. Әлбәттә, кемдер мәхәббәткә карата, Аллаһка карата мәхәббәте белән гыйбадәт кылыр, ләкин ул әз кеше булыр. Ләкин кыямәт көн була. Һәм бу тормыш белән гомер чикләнмәгән. Димәк, Аллаһ турында яхшы уй фикердә булсаң, Аллаһ та иншалла җәннәткә кертә. Сез ул хадисне беләсез, искә төшәм. Бер вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер сахабага килеп, үлем ястыгында ята торган сахабага килеп, әйтә, үзеңнең хисләрен турында сөйлә әле. Аллаһның юмартлыгы турында искә төшергәч, рәхәт җиңел булып китә ди. Үземнең гынахларымны искә төшәм дә курка башлыйм алардан ди. Ягъни бу Аллаһның юмартлыгына өметләнә, Аллаһка өметләнә, ләкин гынахларны искә алгач курка. Шул вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям шатлан ди. Һәрбер кеше менә шул хис белән үлә торган булса, ул курккан нәрсәдән ерак булачак, ә өметләгән нәрсә анарга бирелер ди. Ягъни Аллаһ турында яхшы уйласаң, иншалла, бу дөньяда да бәхетле булачаксың, киләчәктә дә. Бизнесында уңышлы булачак, башка эшләрендә уңышлы булачак, гаиләдә дә бер нәрсә булачак. Ләкин шул вакытта кайбер шартларда хата эшли. Мәсәлән, бизнес-план куя үзенә. Бер айдан соң $1 миллион эшләргә тиеш. Ләкин $1 миллион түгел бу, 500-не эшләде. Всё, булмады бит. Бу нәрсә? Аллаһ турында начар уйлый башлый. Бу хата. Бу фикерен синең шайтаннан. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Абҗабан ли амрил муслим". Мөмин кешенең иман китергән бәдән хәле аҗаб ди. Аҗаб. Ни өчен? Инна амраху куллаху лаху хайр. Нәрсә генә тормышында булмасын, бөтенесе аның өчен хәерле. Ва лайса залика ли ахадин илля ли муъмин. Һәм бу бер кемгә дә иман китергән бәндәләрнең башка бер кемгә дә бирелмәгән. Димәк, әгәр дә син $1 миллион планлаштырдың, ләкин 500-не алдың, димәк, бу 500 сиңа хәерлерәк. Объектив рәвештә бу дөньяга һәм ахиреткә карата бу сиңа хәерлерәк. Син оттың дигән сүз. Гаиләдә дә шулай, башка эшләрдә дә. Нәрсә генә булмасын, кардәшләрем, Аллаһ турында яхшы уй фикердә булыйк. Һәм отачакбыз. Бу дөньяда да, киләчәктә дә. Бер бабай әйтмешти, biz җеннәткә эләкмәсәк, кем эләксен инде? Менә шундый өмет булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә, кардәшләрем, бу дөньяда да бәхетле булып, киләчәктә дә Фирдәүс җәннәтләренә беренчеләрдән хисапсыз керергә насыйп итсә иде. Максатыбыз бу дөньяда, кардәшләрем, җеннәткә керү булса иде. Чөнки бу максат белән яшәсәк, Аллаһның исемен күтәрәбез дип яшәсәк, бу дөньядагы мәсьәләләр үзләре шишелеп бара. Бу безнең тормышыбызның кагыйдәсе. Субханакаллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.